Рахманир-Рахим. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Вассалату вассаламу галя хайри халқи Мухаммадин ва галя алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи баракатуху. Җирләрне, күкләрне безнең өчен бар иткән бөтен галәмнең хуҗасы Аллаһ Тәгалә, ул бар, бер, бөтен нәрсәдән өстен, бөтен нәрсәне күреп, белеп, ишетеп тора һәм кыямәт көнендә без һәр гамәлебез өчен аның каршысында җавап бирәсебез бар. Менә Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расуллаһ дип без әйтәбез икән, димәк, без зурларга гыйбадәт кылырга лаеклы Аллаһ Тәгаләдән башка һичбер зат юк. Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләм аның пәйгамбәре дип без ышанабыз. Менә әдә иман ике өлештән тора. Берсе без тел белән менә ла илаһа иллаллаһ Мөхәммәд Расуллаһ дип әйтергә тиеш. Икенчесе күңелебез белән Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанып иман китерергә тиеш. Менә бөтен галәм ныгытып карасаң, физикаларны карасаң, квантовый физикаларны карасаң, бөтенесе бер кагыйдә белән, бер тәртип белән бара. Димәк, бу хуҗаның бер булуын. Хәтта физикада да шундый кагыйдә бар бит Ньютонның. Беренчел тәэсир итү көче нульгә тигез булса, әйбер тик тора дип. Гамәлдә, галәмдә бер генә тик торган әйбер дә юк. Бөтен нәрсә хәрәкәттә. Димәк, беренчел тәэсир итү көче нуль булмаган дигән сүз. Беренчел тәэсир итү көче бар. Әмма Аллаһ Тәгалә нинди ул, кайда ул дип сорау ул дөрес түгел. Менә без җир йөзендә яшибез, монда үлчәм дигән әйбер бар менә. Озынлык бар, биеклек бар, киңлек бар һәм вакыт бар. Менә адәм баласының бөтенесенең фикерләве, уйлавы, фикер йөртүе менә шушы вакыт һәм үлчәм кысаларында. Әмма Аллаһ Тәгалә вакыттан өстен һәм үлчәмнән дә өстен. Без Аллаһ Тәгаләне үзебезнең вакыт һәм үлчәм белән формалашкан акылыбыз кысасында ул нинди дип күз алдый башласак, ул кимчелекле була. Шуңа күрә Шиһабетдин Мәрҗани әйтте, Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә Субханаллахи гамма ясифун һәм ул бөтен кимчелектән пак диде. Без аны менә кайда ниндирәк дип фикерли башласак, безнең акыл чикле бит, кимчелекле. Без аны ниндидер чиккә, кысага кертәбез, кимчелек ясыйбыз. Шуңа күрә ләйсә кәмислеге шәйин, аның һич ошашы юк. Без аны бер нәрсәгә ошатырга тиеш түгел. Менә Хуҗа Насретдиннән сораганнар бит, җәннәт җимешен күрсәт диеп. Хуҗа Насретдин тоткан да кәрзиннән бер алма алган да балаларга менә карагыз җәннәт җимеше шушындый дип. Алманың яртысы черек икән. Балалар әйткәннәр, син нәрсә алманың бит яртысы черек. Хуҗа Насретдин әйткән, менә без дигән җәннәт имешен үзебезнең акыл телебез белән ничек кенә сурәтләсәк тә, ул ничек була? Кимчелекле була дигән. Менә теге без бар диеп ышанырга тиеш, әмма нинди диеп сорау фикерләргә кирәк түгел. Менә тәкъдир, җәннәт, җәһәннәм, Аллаһ Тәгалә алар без ул безнең фикерләүдән өстен. Менә Имам Абу Ханифа хәзрәтләре әйтте, бар дип ышаныгыз, тәкъдиргә дә, Аллаһ Тәгаләгә дә, әмма нинди дип тикшермәгез, нинди дип тикшерә башласагыз, менә кояшка карап кояшны тикшерсәң, кояшның нинди икәнен белеп булмый, нәрсәгә зыян килә? Күзгә зыян килә, күз зәгыйфьләнә. Менә без нисәк, акылыбыз кимчелекле безнең, камил түгел. Аллаһ Тәгаләне теге сыйдырып бетерә алмый инде. Шуңа күрә һәм инде төп кагыйдә, менә без Аллаһ Тәгаләгә ышандык. Димәк, аның каршысына барып җавап бирәсе бар дидек. Кыямәт көне булгач, Аллаһ Тәгалә каршысына баргач, йөзебез кызарырлык эшләрне эшләмәскә кирәк. Менә без дөрес яшик дисәк, төп кагыйдә шушы булырга тиеш. Бер кеше бит инде Ибраһим Әдһәм хәзрәтләренә барган. Гөнаһ эшләргә ярыймы? Менә бөтен галимнәрдән сорыйм. Алар ярамый дип әйтәләр. Ну, ниндидер бер ни булырга тиеш бит инде теге искәрмә. Ибраһим Әдһәм әйткән, нишләп ярамасын, ярый дигән гөнаһ эшләргә. Әмма дигән моның өчен берничә шарты бар. Беренчесе, Алла Тәгалә күрмәгән җирдә эшләргә кирәк. Теге кеше әйткән, ничек инде? Аның күрмәгән җире юк бит. Әлбәттә, теге Күп ниләре бар инде. Иң беренче менә без һәрвакыт менә фәрештәләр һәм Алла Тәгалә безне күреп тора һәм менә без үзебезнең урыныбызны табыйк дисәк, без инде менә шушы Алла Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә тиеш булабыз. Вәссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.